Исәнмесез, Туры эфир студиясында сезне мен Лейсан Ханова сәламлем. Сишәмбе көн алып килгән хәбәрләр белән танышырбыз. Ә хәзер яңалыкларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Шулман проспектында күптән көтелгән ремонт тик шәһәрдәшләр төзекләндерү тиешсез урыннан башланды дип исәпли. Минем маршрутка барасым килә. Хезмәт итәргә, чөнки минем әтием дә шунда хезмәт иткән. Кырымга барасыңмы, башка частьтә хезмәт итәсеңме, язгы чакырылыш дәвам итә. Солдат аналары белән хәрби комиссариат вәкилләре очрашты. Ул җиңел, бик әз урын ала, өйдә дә, гаражда да бензин күп кирәкмәй йөргәндә. Уңай гына түгел, тискәре яклары да шактый. Скутерлар сезоны фаҗигаләрдән башланды. Нахак сүз өчен җавап бирергә туры киләчәк. Суд бала урлауда һәм фәхишәлектә гаепләнгән Айгина Алтынбаеваны аклады. Аяксыз кулсыз булып туа, тик үзен бәхетле саный, бәхетле булырга башкаларны да өйрәтә. Тере легенда Ник Вуйчич беренче тапкыр Татарстанга килә. Шулман проспектында күптән көтелгән ремонт башланды. Бирдә 17 чакрымга якын юл яңартылачак. Моның өчен бюджеттан 600 миллион сум акча каралган. Әлегә юлчылар юл читендәге ташларны сүтә, июнь башында иске асфальтны салдыра башлаячаклар. Әмма капиталь төзекләндерү шәһәрдәшләрдә ризасызлык уятырга да өлгерде инде. Ни өчен икәнен хәбәрчебез Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Шулман проспектына ремонт күптәннән кирәк иде ди шәһәрдәшләр, әмма төзекләндерү эшләреннән ризасызлар да бар. Күбесе юлчыларның Королев урамы ягына эшләвен аңламый, бирдә юллар булай да әйбәт иде ди шәһәрдәшләр. В первую очередь не этому участку. Там более плохие дороги есть на Чулмане, наверное. Туда надо. Здесь еще более-менее все было. Естественно, нужен. Каждый день по этой дороге на работу, в садике. Обязательно. Шулман проспектының 35-ші комплекс яклары бір 3 жыл элек яңа асфальт төшәп менә дигән юл салганнар иде. Әйе, конечно, бу як Королеваның кайсы як калган өлеше чынлап та таушалган начар юл. Әттеге өлеше 35-ші комплекс өлеше. Әле менә дигән Юлчылар әлеге участокта ремонт эшләре кирәк дип белдерде, чөнки капиталь төзекләндерү проекты буенча яңа борылышлар, автобус тукталышлары барлыкка киләчәк. На данном участке борткамень демонтируется. Әлеге участокта юл кырыендагы ташларны проект нигезендә сүтәбез, чөнки борылыш урыннары күчерелә, тукталышлар да күчерелә. Юлларны киңәйтергә кирәк булачак, яңа автобус павильоннары урнаштырган җирләрне дә киңәйтәбез. Шулман проспектыннан салдырылган асфальт авыл һәм поселоклардагы юлларны төзекләндерүгә тотылачак. Юл кырыеннан салдырылган ташлар Подсолнухи поселогына озатылачак. Ул поселокка керә торган юлның нигезе булып торачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Скутерлар сезоны ачылуга әле күп вакыт та үтмәде, инде фаҗигаләр дә бар. Кичә бөтен Татарстанны Яшел Үзән районында булган һәлакәт тетрәндерде. Асенова поселогында газель машинасы скутер белән бәрелеште. Нәтиҗәдә скутер руле артындагы яшүсмер һәлак булды. Чаллыда да мондый юл һәлакәтләре теркәлде инде. Тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. 28 яшьлек Ират Түбән Камадан ул Чаллыга махсус килгән. Максаты менә шушы мопедны алу, уланы авылда яшәүче әтисенә бүләк итәргә җыена. Бу мопед беренчедән ул җиңел, бик әз урын ала, өйдә дә, гаражда да бензин күп кирәкмәй йөргәндә. Скорость бик зур түгел, тиз чапмый, әкрен генә авыл җирендә йөрергә. Собираешься ли ты приобретать средства защиты, допустим, шлем? Нет. 38 яшьлек шәһәрдәшебез дә нәкъ шулай уйлаган булгандыр. Ул бәхетле очрак белән генә исән калган. Хәл кичә кичке сагат 7-дә булды. Скутер йөртүче Шулман буенча хәрәкәт иткән. Беренчел тикшерү нәтиҗәләре буенча ул идарәне югалта. Егыла, анализлар аның канында исерткеч булуын күрсәтә. На данного водителя был составлен... Әлеге шәһәрдәшкә карата исерткеч кулланган хәлдә руль артына утыру факты буенча административ эш кузгатылды. Мопед махсус таянкага китерелде. Йөртүче исә үзе хастаханәдә, аның баш мие селкенгән.
Скутер йөртүче өчен кагыйдәләр дә бар. Ул һичшиксез эшләм кигән булырга тиеш. Өстәвенә аны йөртү өчен М категориялы таныклык кирәк. Димәк, бары тик байлык булганнар гына руль артына утыру хокукына ия дигән сүз. Мототехника сатучылар сүзләренә караганда, аларның товарларына нәкъ менә законга үзгәрешләр кертелү аркасында сорау кимегән. Покупая 10-15-летнему ребенку какой-то питбайк, либо какой-то скутер, либо как-то, они же все знают об этом, да? Практически они покупают, можно сказать, иногда и жизнь своему ребенку. Инспекторлар да бу сүзләрне куәтли. Еш кына балага мопед яки скутер сатып алмау, ул аны инвалидлыктан коткару яки гомерен саклап калуга тиң. Лесенханова, Гүзәл Хайбуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Янгынга каршы айрым режим төгәлләнде, әмма ут чыгу очраклары кимеми. Кичә Дружба бер бакчачылык ширкәтендә 2 катлы йорт тулысынча янып бетте. Ут күрше участкада күчте. Бирдә дача йорты түбәсе һәм АК машинасына зыян килгән. Янгында 76 яшьлек Иратның сулыш юллары, тәне һәм аяклары пеште дип хәбәр итә табиблар. Ират ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә. Шулай ук Тукай районы Бакчасарай авылында да янгын чыгу очрагы теркәлде. В результате пожара Агач йорт һәм күрше участоктагы сарай тулысынча янып бетте. Зыян күргән кешеләр юк. Янгын төзексез су җылыткыч аркасында чыккан. нет, погибших нет. Элекке полиция хезмәткәре Ринат Гизатуллинны сак астында шәһәрнең психоневрология диспансерына китерделәр. Бирдә ул мәҗбүри дәвалана узачак. Исегезгә төшерәм, ул узган елның февралендә 33 яшьлек хатынын алмылтыгыннан атып бетерүдә гаепләнде. Дәвалау турындагы карарны шәһәр суды чыгарды. Ринат Гизатуллин шул рәвешле җинаять җаваплылыгыннан азат ителә. Ярты елдан соң психиатрлар комиссиясе үз хөкемен әйтергә тиеш. Алар пациентны дәвалауны дәвам итәргәме, юкмы икәнлеген хәл итәчәк. Армияда хезмәтне балалар бакчасы белән чагыштырдылар. Бүген комиссариатта солдат аналары хәрби комиссар һәм Кырым Республикасы частеннән вәкилләр белән очрашты. Язгы чакырылыш дәвамында Чаллыдан барлыгы 500 егет армия сафларына китәчәк. Әйтик, 16 майда шәһәрдәшләребез президент полкы сафларын тулыландырса, июнь урталарында егетләрне Севастопольгә озатачакбыз. Армия у нас любимая, родная, как говорил Александр II. У России только 2 союзника – армия и флот. Солдат аналары белән очрашу менә шундый тантаналы сүзләр белән башланды. Шәһәрдәшләребез Севастопольдә хәрби бурычларын үти. Әти-әниләре сүзләренә караганда, алар уллары белән көн саен телефон аша аралашып тора, зарланмыйлар. Кырым хәрби части вәкилләре әйтүенчә, нәкъ менә армия өчен ир-егетләрне тәрбияли дә инде. Боевые возможности им предоставляют. Хәрби күнекмәләр аларга үзләрен чын ират итеп хис итәргә мөмкинлек бирә. Алар бит киләчәктә гаилә башлыклары, әтиләр булачак. Бу бик мөһим. Солдат хезмәтен үтүче егетләр арасында Жилком сервис идарә итү компаниясе директорының улы да бар. Ул бүген Севастопольдә хәрби космик гаскәрләрдә хезмәт итә. На сегодняшний день я скажу, что... Бүген хезмәт итүчеләргә күпкә җиңел дип уйлыйм, чөнки алар 1 ел гына хезмәт итә. Мин исә Совет заманы солдаты, хәрби бурычымны Казакстан ярым утравында үттем. Язгы чакырылыш дәвамында барлыгы 450 шәһәрдәшебез армия сафларына китәчәк. Беренче чиратта аларны Кара диңгез флотына җибәрәчәкләр. Шулай ук алар шифлык частьләре сыналучы ракета дивизиясе һәм автомобиль бригадасында хезмәт итәчәк. Бояться не надо. Армиядан куркырга кирәкми, балалар бакчасы кебек ул бүген. Ял сәгатьләре көненә 4-5 тапкыр ашау каралган. Ашханәләрдә нарядлар да бирелми, территорияләрендә җыштырмыйлар. Бу эшләр белән хәзер махсус компанияләр шөгыльләнә. Бүгенге көндә егетләр медицина тикшерүе үтүне дәвам итә. Безнең кайсы частьларда хезмәт итәсе килү теләгендә исәпкә алсыннар иде диялар. Минем маршрутка барасым килә. Хезмәт итәргә, чөнки минем әтием дә шунда хезмәт иткән. Очень хорошую часть, где чему-нибудь научат, реально обучат, покажут, чтобы получить реально какие-то навыки, дисциплины. Армияга чакырылучы һәр егетнең Кырымда хезмәт итү теләге чынга аша ала. Моның өчен бары тик сәламәтлегең яхшы булугына кирәк. Лесенханова, Елена Камалова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Нахак сүз өчен җавап бирергә туры киләчәк. Суд бала урлауда һәм фәхишәлектә гаепләнгән Айгин Алтынбаеваны аклады. Аяксыз кулсыз булып туа, тик үзен бәхетле саный, бәхетле булырга башкаларны да өйрәтә. Тере легенда Ник Вуйчич беренче тапкыр Татарстанга килә. Соклар эчеп ләззәтләнегез, бар дөньяга елмайыгыз.
Гадәттә сок сөйләшми, эссында барысы да мөмкин. Сады Придонья согының 1 литры нибары 43 сум 90 тиен. 24 майдан 6 июньгә кадәр генә. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Отправляясь в дальний путь, грипп Ферон не позабудь. Без простуды и без гриппа можешь славно отдохнуть. Сіз туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Бетон ташучы автомобильләр ясаучы Туймазы заводы төзелеш техникасы күргәзмәсендә 2 яңа модель тәкъдим итәчәк. Башкортстандагы әлеге завод КАМАЗга карый. Март аеннан бире дә 5 һәм 7 куплы барабанлы бетон изүче җайланма ясала башлады. Яңа тенденциялар нигезендә эшләнелгән кабиналар, Евро 4 ягылыгында эшләүче двигательләр бу Россиядә бердән-бер производство. Аларның авырлыгы да зур түгел. 31 майда йөк машиналарын киң аудиторияга тәкъдим итәчәкләр. Шолы һәм Туймазы конструкторлар алдына котлаулы бурыч куялар. Яңа автомобильләрне йөкләнешне дөрес итеп күчәрләргә бүлеп килергә кирәк. Һәр күчәргә 8 тоннадан артык авырлык төшәргә тиеш түгел. Бу йөк машиналарына кагылышлы Россия техник регламенты таләпләре. Моңа кадәр чыгарылган бетон булгаткыч йөк машиналары бу таләпләргә туры килми. Если на современных миксерах 7-кубовых, допустим, можно возить всего по 3 куба бетона, то на этом бетоносмесителе можно полноценно возить 5 кубов бетона, и при этом нагрузка будет соответствовать весовому регламенту. 7 куплы барабанлы бетон изгештә 4 күчәрле шасси кулланыла. Әлеге модельне җитештергәндә дә регламент буенча барлык таләпләр саклана. Шасси КамАЗ-6540 это очень легкая машина. Теперь, если мы его оснастим еще и легким технологическим оборудованием, у него будет максимальная весовая отдача. Мы планируем даже довести его грузоподъемность практически до 8-9 кубов. Автомобильнең гомуми массасын киметүгә ирешкәннәр. Барабанның приводы хәзер автоном режимда түгел, егәрлек сайлау тартмасы аша привод турыдан-туры двигательгә тоташа. Данный бетоносмеситель оснащен оригинальным устройством загрузки бетонной смеси, широкая загрузочная воронка, которая переходит в специальный лоток круглого сечения, что позволяет загружать барабан очень быстро, без обратного выплеска бетонной смеси. Такие случаи иногда бывают при неаккуратной загрузке. Кабул ителгән карарлар икътисади яктан да отышлы булырга тиеш. Чит ил детальләрен үзебезнең илнекенә алыштырганнар. Мәскәүдә узачак күргәзмәдә шундый модель тәкъдим ителәчәк. Это 4-я ось. Также можно выбрать каждое колесо отдельно. Для уже более точной балансировки автомобиля. Әзер продуктны әнә шулай тикшерәләр, кирәк булса җитешсезлекләрне төзәтәләр. Әлегә завод метрологлары ялгышулар юк ди. Параметры на ось не превышают те значения, которые заложены в нормативной документации и соответствуют разрешенным федеральным законодательством. Фәрида Сабирҗанова, Константин Величко, яңалыклар. Нахак сүз өчен җавап бирергә туры киләчәк. Узган елның декабрь аенда шәһәрдәшебез Агина Алтынбаеваны телевизион тапшыру аша фәхишәлектә һәм бала урлауда гаепләделәр. Исегезгә төшерәм, Агина машинада кайтып барганда 6 айлык авыру бала тоткан 24 яшьлек хатын-кызны утырта. Оксана Горшунова барыр урыны булмауга зарлана. Шәһәрдәшебез исә авыр хәлдә калган яшь анага үзендә тукталырга тәкъдим итә. Икенче көнне Оксана кызын калдырып кисәтеп тә тормыйча юкка чыга. Бераз вакыт узганнан соң кайта, әмма бала йогышлы авырулар хастаханәсендә була. Балык булмаганнар белән эшләү бүлеге белгечләре Оксанага баланы бирергә ашыкмый. Ул чакта әлеге вакыйга белән Мәскәү журналистлары да кызыксына башлады. То есть Агина предложила вам работать проституткой? Да. Оксана Горшунова декабрь айында Агинаны фахишәлек белән шөгыльләнүдә һәм сутенерлыкта гаепле. Шәһәрдәшебез акчаны законлы юл белән 5 автомобильне арендага тапшырып акча эшлим, эфирда яңгыраган мәгълүмат яла дип белдерде. Әлеге тапшыруны Агина Алтынбаеваның гаиләсе, дуслары, якыннары карый. Монтаж барышында тапшыруда кайбер аңлатмаларны Агинаның сөйләгәннәрен кыскартканнар. Шуңа күрә мине гаепле итеп калдырдылар ди 2 бала анасы. После выхода программы ко мне начали поступать угрозы. Әлеге тапшыру эфирга чыккач миңа яный башладылар. Янәсе мин трассада Оксана белән бергә басып торганмын, фахишәлек белән шөгыльләнгәнмен. Бу хәл балалар бакчасына кадәр барып җитте. Мин ата-аналар комитеты әгъзасы, әти-әниләр миннән читләшә башлады.
Тапшыру эфирға шыққаннан соң Агин Алтынбаева Оксана Горшунова тіркелген Волжск шәһәре судына шикаят білдірә. Ул үзенең дәрәҗәсен төшерерлек сүзләр сөйләгән өчен Оксанадан масса күләм мәгълүмат чаралары аша гафу үтенүен таләп итә. Суд уңай карар кабул итә. Өстәвенә Оксана 50 000 сум күләмендә компенсация түләргә тиеш. Мы будем действовать как своими, значит, путями. Без Оксананы хәлебездән килгәнчә үзебез дә эзләргә тырышабыз. Суд приставларында эшкә җигәбез. Суд тикшерү барганда да ул элемтәгә кермәде, телефонын алмады. Суд карарыннан риза калдым ди шәһәрдәшебез. Тапшыру эфирга чыкканнан соң интернетта Агинага каршы ямьсез сүзләр язганнар. Хәзер аларның фикере үзгәрде ди ул. Шулай да бер үкенече калган кечкенә кызчык Роксананың тормышы турында бернинди мәгълүмат та юк. А Роксану, да, я бы хотела увидеть, конечно, некоторые вещи у меня остались от нее. Ну, она уехала в Краснодарский край, как писали. Вот. Ну, девочку жалко, да. Роксана әнисе белән Краснодар өлкәсендә, әмма Оксана Горшунова телефонын алмый. Әлеге катлаулы хәл аркасында тормышка карашым үзгәрмәде ди Агин Алтынбаева. Мөмкинлегем булса кешеләргә ярдәм итәргә әзер ди ул. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Россиядә славян язуы һәм мәдәнияте көне билгеләп үтелә. Рәсми төстә дәүләт дәрәҗәсендә әлеге бәйрәм беренче тапкыр 1863 елда славян әлифбасының 1000 еллыгы уңаеннан бәйрәм ителә. Аның үзәгендә абыйлы энелек Кирилл һәм Мефодий славян язуына алар 9 гасырда нигез сала. Бүген әлеге изгеләргә багышлап чиркәүләрдә бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Борынгы славян теле 11 гасырда кулланылыштан чыкты. Әмма ул һаман да тел галимнәре игътибарын җәлеп итә. Борынгы славян алфавитын филология бүлеге студентлары үзләштерә. 21 гасыр булуга карамастан, кайбер сораулар ачык кала бирә. Мәсәлән, язу шынында кашан барлыкка килгән, Кирилл белән Мефодий эшчәнлегенә кадәр язу булганмы, юкмы? Кебек сораулар әле бүген дә бик актуаль. Ул аяк кулларсыз булып туа, әмма үзен бәхетле кеше дип саный. Бәхетле булырга башкаларны да өйрәтә. Сөз Ник Вуйчич турында. Ул төрле илләрдә тренинглар үткәрә. Аның белән меңләгән кеше очраша. Алар арасында түрәләр дә, мохтаҗлар да, яши карты да. Һәр җирдә, һәр вакыт Ник Вуйчич тормышның кадере турында сөйли. Тиздән татарстанлылар да тере легенда белән очраша алачак. Ник Вуйчич Австралияның Мельбурн шәһәрендә туган. Шундый бала тугач, әти әнисе куркып калмый. Нәкъ гаиләсе Никны көчле рухлы булырга өйрәтә. Ул тормышны үзенә яраклаштыра, йөрергә, язарга, аннары аяк бармаклары белән компьютерда текст җыярга өйрәнә. Тормышын башкаларныкыннан аерылмый ди ул. Буш вакытында бассейнда йөзәргә ярата. Ник Вуйчич үзен оратор булыр дип уйламаганда, 19 яшендә университетта белем ала. Лекцияләрнең берсендә егеткә студентлар каршында чыгыш ясарга тәкъдим итәләр. Моның өчен аңа 7 минут бирелә. Чыгышның 3нче минутында студентлар елый башлый. Шул вакыттан бирле Ник Вуйчич халык арасында танылу ала. Аны мәктәпләргә, университетларга, картлар йортларына, хәтта төрмәләргә чакыралар. Ник кешеләргә яшәү мәгънәсе турында сөйли. I've seen pain. I've seen miracles. 30 майда Ник татарстанлылар белән очраша. Чикләүсез яшәү дип аталган чыгыш Татнефть аренада оештырыла. Чаллы ТВ тамашачыларының билетларны ярты бәягә генә сатып алу мөмкинлеге бар. Тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефоннарга шалтыратып белә аласыз. Билетлар саны чикле. Айгөл Юнысова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Һәрберегезгә кәеф күтәренкелеге, ныклы ихтыяр теләп, мин сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.